Азнакайда шук үләннәреннән арыну өмәләре тынып тормый. Шундай өмә бүген 5-нче Тос җирлегендә узды. Детский площадкабыз грант акчасына төзелгән иде. Монда балалар бик яратып уйныйлар. Шушы төбәк балалары, советский урам балалары барысы да җыелып килеп, олысы, кешесе шушында ял итәләр. Без инде Тос председательләре ел сайын елга 2-шәр тапкыр, 3-шәр тапкыр өмә ясыйбыз. Менә бүген дә Тос председательләре җыелып өмәгә килдек. Бик матур итеп өмә ясадык. Барсына да бик зур рәхмәт. Менә Тос җитәкчеләре бөтенебездә пенсионерлар. Шулай детский площадкаларны җыештырып йөрибез, күмәк яз башыннан башлыйбыз. Субботниклар берәр, 2-шәр, 3-шәр, 4-тәр кайбер урыннарны чабабыз инде. Чистартырга тырышабыз бөтен районда. Без кертмәгән җир юк. Без эшләү белән генә түгел, халык үзе дә чистартсын, чүпләмәсен, мотор тотсын, шәһәребез мотор булсын. Безнең Азнакай бит республикада иң матур шәһәрләрнең берсе булып санала. Шул моторлыкны югалтмыйк, бердәм булыйк. Шушы җәйге хәзурлыкта күмәкләшеп эшләүнең нәтиҗәсе дә тиз күренде. Балалар мәйданчыгы тагын да матурланып, купшыланып калды. Сабыйларыбыз рәхәтләнеп, сөенеп уйнасыннар гына.